Ассаламу алейкум ва рахматуллахи баракатух. Халык арасында аяк тормышты киң пропагандалау һәм насар әйберләрдә һатууда сикләүгә юнәлтелгән проектларның береһе Аяк авыл дигәне 2010 елдан бик уңышлы эшләп килә. Оешмалар, район хакимияттәре, авылдар насар гадәткә яу асканда без, ябай мусулмандар, нимә эшләргә, ниндәй нәсихәт әйтергә бурыслыбыз? Ошондай һорауларда бүген без танылган телерадиожурналист, Ямагат эшмәкәре Мурат хәзрәт Локманов һәм философия фәннәре докторы Гүзәл Булат кызы Уилданова белән һөйләшәбез. Һөйләшүбез әйткәндәй безнең Мәҗит Гафуриның йорт музеенда барасак. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хәерле көн, хөрмәтле кунаклар. Тәүге һорауым Мурат хәзрәт һезгә. Гәзитебезнең былтыргы 12 санында һезнең биргән интервьюлар ошондай һүзләр бар. Аяк авыл бик мөһим, файдалы һәм ифрат күнүзәк проект. Чөнки харамда харам дип тапмай торып, без бер юнәлештә лә алга китә алмаячакбыз. Аллаһ Тәгалә үзе безгә шундай мөмкинлекләр асты. Хөкүмәт акса биреп, без теләгән динебез кушкан эшкә ярдәм итә. Ошондай да мөмкинлекте файдаланмасак, кем булырбыз динегез? Әлбәттә, bunday конкурска авыл халкы ялеп ителә. Калгандарға, кала халкына нимә эшләргә? Улар өчен тәрбияви саралар бармы? Ошо яһәттән. Ул беренчедән улым һиңә әйтәм, килинем һин тыңла дигән шикелле, бу ниндидер конкурс бәйге генә түгел бит. Инде авылдан җиңеп чыгу гына түгел, бөтә халыкка кагылган әйбер. Шуңа күрә мин кала халкы монда ситтә дип әйтмәсем. Без бөтә дүйем эшмәкәрлек белән, бөтен җәмәгать белән ошо хәрәкәткә кушылуыбыз, кушылырга бер сәбәп дип карыйм мин аны. Ул инде кискефе гәзитендә лә һөйләшүләр булды. Юма тапшырында ла, иман тапшырында ла кайда гына мөмкинчелек бар, ошо темаларны күтәреп йөрибез. Бер һүземдә лә ниндер яһалмалык юк, ысында ла йөрәгем белән шулай тапканмын. Бу эскелекте без туктатмай торып, кайдалар ниндер бер җиңүләргә өлгәшүбез, ул үзенә адак юкка сыга. Ошо юлдан без бүген мөмкинчелек асылган вакытта бигрәк тә нык һөҗүмләргә ирешергә тырышырга тиешбез ошо юлда. Чөнки Аллаһ Тааланың 99 исеме бар дигәндә, шуны ентекләбрәк өйрәнһәң, шуны да күрергә мөмкин. Аллаһ Таала ислап тор мөмкинчелекне бирүсе. Мөмкинчелекне бирә һәм ошо мөмкинчелекне вакытында кулланмаган кешене ул тартып ала. Шул яшьлегендә нәмәләр эшләп өлгермәгән икән, картлыгын килеп итәсәк. Шуның шикелле, менә Аллаһ Таала шулай суверенитет бирергә мөмкин, халыкка, дингә ирек сыгарга мөмкин. Әгәр без һаман йоклап йөрһәк, бу нәмә үзенә юкка сыккан шикелле була. Ул инде Аллаһның шулай кушуы. Әлеге вакытта гомердә күренмәгән дип әйтсәм, бәлки артырак булыр микән, халыктың үзенә лә ошо динебездәге безнең төп кыйммәтләргә лә туры килгән. Динебезнең төп шул теләге булган һәм хөкүмәт үзе лә ошоны күтәреп йөргән вакыт. Шуннан да файдаланмасак, ысынлап без ничек итеп адак үзебезгә бер ни табарбыз, акланырга сәбәп табарбыз. Был проекттың тамырлары, Аяк авыл проекты, ул проект дип кенә кабул ителергә тиеш түгел. Чөнки кайһы вакытта Аяк авыл үтен өсөн генә түрәләр килеп караган өсөн генә дип магазиннардан шарапты алып торып, байрамдар үткәреп, аяк никах үткәреп, һоннан артабан кире кадимге тормышка кайту дип кайберләр кабул ителәр. Бу проекттың тамырлары 2007 елда Сибай калаһында башланган. Уга тикле Әбиәлил районында Һәйткул авылында башланган. Һәм ул теге аң кимәле үсешеп йетеп, егетләр, кызлар етер. Без хәзер шул тикле кимәлгә килеп йеттек. Хәзер дә инде аңыбызны, дөньяга карашыбызны үзгәртеп, үзгәрмәнияк, безнең бер дугабызны кабул итмәй. Шарап, һыра, нинди баһалы алкоголь эсемлекләрен искән кеше, уның дугаһы 40 көндә кабул булмай. 40 көндә укыган намазымы, уразаһымы, нинди булган садакаһым бер нимәһе лә кабул булмай. Димәк, ул моны хәзер яңа ел алдыннан, моны хәзер бөтәһе лә ярай байрам иттем дә, яңа ел каршыландым да, бер шампанскийдән нимә була? Мин үзем дә шулай дип уйлай торганым. Шуның студентлар арасында бер егет
Гүзәл Булатовна шулай мына айык Рәсәй дигән проект бар. Әйдә шунда барайык әле дип безнең фәлсәфәви студентлар түңәрәгендә ул безне шунда ялып итте инде. Без барып килдек. Барып килдек дә тыңлаган вакытта шул тикле теге Владимир Георгиевич Жданов дигән галим инде прям яне әсеп торып ежегодно умирает 700 тысяч человек. Один Чукотский автономный округ. 700 тысяч человек умирает. И по причине алкоголизации. Шунан кыдым 13 яшен ул вакытта. Олар урамга сыгып, дискотекаларга бара башлаган вакыттар митем кыдым да тәрбияләйм инде. Мына һәр сәләр һәр эзмәгез шулай булай. Әси һәдүдеге дәсәгедә инде тимиңә әйтә. Һәм Туган көндәрдә, байрамдарда, яңа елларда эскелек һән алмый дип уйлый торганым үземдә. Шуннан адак ысындап та, ул бак дигән эсеү бар, эскелек бар дип акланы ул дөрес түгел. Гомумән диннең тамырларын уже карай башлагас, допустимая доза алкоголя для һәрбер башы эшләгән кешегә равна нулю. Студентларга мен всегда әйтәм, кәмендә бер 3 бала тапмайынса, һез хакыгыз юк, шарап эсеп, гомумән һезнең хакыгыз юк. Катын-кызларның гомумән табигатьтән уларның төзелеше шулай эшләнелгән. Нинди дә буха агуда истенһә, без табигатьтән безнең уже тормышта дәвам итә торган факторлар үзебезгә халынган бит инде. Шуңа күрә ошо нәйдер факторлар дип әйтәм инде. Ошо студентларман аралашу, шуннан ошо Владимир Георгиевич Ждановты тыңлау, һуң кызымдың ошо дип әйтүләре, һуң динде өйрәнү ысынлап та эсмәйенкен, эсмәйен. Всё, байраммы, байрам түгелме, нинди ул уның бер генә тамсыһы ла һинең 40 көнгә дугаңды кабул итмәй икән. Был бер. Икенчедән, артабан уйлай башлаһаң, күп нидер китерергә була инде. Менә ошо тапшыруды карап утырган кешеләр акланмаһалар инде. Ярай, әдгенә баһала эскәндән нимә була? Мин эскесе түгел дә инде дип. Шуңа күрә интеллигент кеше, укытучы кеше байрамда рюмка күтәрә икән, уга бит укусы карап тора. Ул бит урамда ягылып яткан эскесе, мин уга охшарга теләмәйм. Менә мин ошо укытучы агайга охшарга теләйм, культуралыгына рәвештә аракы эсергә теләйм дип шайтып уйлай бит инде үзенсә. Ә культуралыгына бер өс тамсы килеп инде икән, бүттең, всё, уже өс тамсыга шайтанга юл асылды. Бу айык авыл проекты, ул гомумән ямгыятьтә общественное мнение тудырып, шул халыктың теге квинтэссенция дип әйтәйек. Шо егетләр всё хватит уже. Хугыштан һуң был илде хугышман еңеп булмагас, без уны хәзер азгынлыкман, тәмәке менән, аракы менән еңәйек дигән идеология хугыш асылган бит. Без уны яңа гына белеп калдык. Шуннан адак мин белеп калгас, ыста. Был бит аракы, ул бит ябай ризыкта түгел. Ул бит курал. Хугыш бара, асык хугыш бара. Тимәк без хугышта еңелеп йөрибез дип һаң. Шуны аңларга кирәк. Был вообще ризык та түгел. Ул курал, ул кешенең мәйеһен, кешенең гаиләһен, кешенең мөнәсәбәтләрен боза торган курал. Шуны аңланыйк, бөтәбез дә айнаясакбыз. Эскән кешегә нәмәләр аңлату кыен бит инде. Безнең бик күп дәлилләребез бар инде. Бик күп теге гаиләләр турында әйтә алабыз. Шуннан Коръәндан китерә алабыз, динебездән, сөннәттән, шуннан шундый яхшы теге тәэсир итә торган мисалдар бар бит инде. Уларды әле кабул итәргә әзер кешегә әйтеп була. Менә урамда йөргән эскелекте хуп күргән кеше, уларды ишетмәй дә һиннән көлә генә. Шуңа күрә бүген ошо проект ул теге гаскәр менән яулап алу. Без танктар, самолетлар менән барып басып ошо ниде йемерү дигән һәмәк. Һәм кешенең табигатында бар. Ул берәй сәбәп эзләй башлай. Менә бу айык авыл. Айык авыл дигән була, аны кеше барыбер эсе бирә битте. Шуннан ошо ниде тапкас, күңелендә тынычлык алып, куанып, рәхәтләнеп теге злорадство итеп әйтеп була инде. Башкача әйттерһәк, шулай итеп әйтеп тынычланып куя бит инде. Анда сәбәп эзләй башлаган күп табырга мөмкин. Менә айык авыл дип әйткән булдылар, үзләре магазинда аракы һаталар, тегеләйтәләр, булайтәләр. Менә айык авыл дип берәү йөри, үзе шунда кунак үткәрә өендә. Шулай сәбәп эзләй башлаган, сәбәпне табып була, балагына түгел күп. Без аның икенче ягына карадык. Без бүген ошо мәлдән файдаланып, бөтә көчләребезне юнәлтергә тиешбез. Бер сәбәпкә карамаенча.
һәм еңеп сыгара кирәк. Кайһы бер табиптар дип әйтәйгәндә, улар әҙерәк кенә булһа һаулык өсөн шарап эсергә була дип шулай дип әйтәләр кайһылар. Миңә шул таныштарым әйткәне бар инде. Табиптар әйтергә ярата шундай. Әйе, янәһә сосудтарды тазарта, шулай булай дип. Һуңнан ул табиптарга шундай җавап әйтернем. Федор Углов дигән табиб булган бит, хирург, 3 яшенә тикле операциялар яһаган хирург. Уның китаптары бар, ошо эскелек буенча, аяклык буенча, һәм ошо Ждановтың китаптары күп кенә бит инде. Улар әйтәләр бөтәһелә. Ошо өлкәлә, именно аяклыкка өндәү өлкәһендә нык каршы көстәр, нык көчле, зур көстәр кулланыла. Ошо тәмәке, шарап индустрияһы ул нык зур аксалы индустрия дип әйтәйгәндә. Менә һәр бер мөҗтә аклы кызыллы магазиндар дип әйтәйгәндә. Ул нык көчле индустрия. Әмма ләкин көчле индустрия нинди генә булһа, кинога, рекламага килеп, әмма ләкин улар бите бер һәлә йыгып, халып, авызыбызга коеп, көсләп кулыбызды бәйләп коймайдар бит һуң. Ипләп кенә, матур гына әйтеп, менә бите һәлә шулай дип кенә. Шуңа күрә без баягы һөйләшүдә дәвам итеп, Мурат агайдың һүзенә куәт, һәр бер кеше үҙенән башлаһа, мин бит әсәй, мин бит апай, миңа карап кусты тугандарым тәрбияләнә, мин бит уктусы, оят бит кына һуң. Шулай итеп кына кеше үҙенән башланды, нәфсеһе иң зур дошманы менән көрәште. И артабан шул көрәштә еңеп сыккандан һуң кешенең йөрәгенән сыккан һүҙәр йөрәгенә барып җитә. Ысынлап та кеше әҙер булмаһа, ул һине ишетмәй, йөрәге туң булһа. Ә кеше әҙер булһа, йөрәге саҡ кына уже ирей башлаган булһа, һинең әйткән һүҙҙәрең уға капта ул йоҡонан уянған һымаҡ. Ысынлап та минең бер танышым шулай. Һуң байрамда эстемдә хәҙер көн буена 4-40 көн буена астағфирулла дип йөрөйөм инде. Һуң һин әйтәм, улай дип йөрөгәнеңсә, лучше эсмә лә ҡуй. Ысындап та дип аптырап китте инде миңә. Как-то тәүге тапҡыр ишеткән һымаҡ. Күп ерҙә беҙ киренсә ҡырмыҫҡа һымаҡ ҡына түгел, бөтөн нәмәне үҙгәртерлек бөгөн мөмкинселегебеҙ бар. Шулай уҡ мына дин әһелдәре менән һөйләшкәндә ҡай ваҡыт сәйереп тә алып китә. Бер ауылда мероприятиеға саҡырҙылар, сара бара. Мулла юҡ бит инде, хәҙер һорайым, ҡайҙа имамы тип ауылдың. Мәсеттә булға тиштәр, мәсеткә бардым, мәсеттә ултыра. Икәүләп доға ҡылдык, был халыҡҡа бәрәкәт һорап, аяҡлыҡҡа, шулай теләктәр теләп доға ҡылдык. Хәҙер имамдан һорайым, һеҙ аяҡ ауыл тигән ошо ауылда барған процессҡа нисек ҡушылдығыҙ тип. Саҡырһалар, барам инде ти. Шунан һуң ошондай ир кеше бит инде, саҡырһалар, барам инде тип ултыра. Урамда ҡатының утын яра башлаһа, һиңә берәй хат ятып саҡырыу кәрәкме уның? Һинең эшең бит ул утын ярыу. Шуға күрә һин көтөп тормайһың, хатының сығыуын көтөп тормайһың, үҙең сығып яра башлайһың. Шуның шикелле беҙ имамдар ошо эштең башында барырға тейешбеҙ. Беҙҙе саҡырып, инәлеп, алып барып, мына ошо һүҙҙе әйт тип әйтергә түгел. Беҙ ошо эште үҙебеҙ башлап йөрөргә тейешбеҙ. Шулай уҡ имамдар менән һөйләшкәндә шундай ниҙәрҙә китерләр инде. Беҙ хәҙер нәмә ти, төнөн йөрөп кешеләр менән талашып, араҡа һатмағыҙ тип йөрөйөкмө ти. Мына теге тар ғына фекер. Был бит бөтөнләй ундай нәмә түгел. Беҙ төрлө яҡлы эш алып барырға. Бөгөн мөмкинселектәр асылған. Иң тәүҙә шуны ҡара кәрәк. Шулай уҡ имамдар әйтә инде. Был араҡыны еңеп булмай ундай ниҙәр менән. Ул кешене дингә, иманға китермәй тороп, барыбер был эскелек туҡтамаясаҡ ти. Һуң мөмкинселек асылған тигән һүҙ шуны күрһәтеп тора бит. Аяҡ ауыл тигән ваҡытта һеҙҙең өсөн мәктәптәр ҙә асыҡ. Мәҙәниәт йорттарында ла хакимиәт башлығы үҙе көтөп тора һеҙҙе. Сәйен ҡуйып, самауырын тотоп, үҙе йүгереп ҡаршы алырға сыға. Имам хәҙрәт килһен инде дип. Элек теге ул мәҙәниәт йортона инер өсөн күпме йөрөһәк тә ишек асылмаҫҡа мөмкин. Ә бөгөн үҙҙәре саҡырып, үҙҙәре көтөп торалар. Шул ваҡытта имам нимә эшләргә тейеш? Барып шул аяҡ ауыл тигән исем менән матур итеп иман тураһында һөйләһен, кешеләргә шундай асҡыс табып күңелдәренә үтеп инһен. Шунан һуң мәсеткә лә йөрөй башларҙар, һинең һүҙеңде лә йыҡмаҫтар. Шул уҡ арҡаға ҡаршы ла һинең иң көслө нейең булыр, был һөжүмең булыр. Шуны бит инде имам эшләргә тейеш. Мына шундай беҙҙең әле дин әһелдәребеҙгә лә бик был турала ныҡ уйланырға кәрәк. Ныҡ уйланырға кәрәк. Халҡыбыҙҙың уяна, үҫешә, сафлана торған һынылышлы осоро бөгөн.
Әлбиттә, балаларын киләсәктә кайгыртып, уларды төрле спорт секцияларына биргән, шулай ук төрле шөгыльләр менән мавыктырган өлкәннәр үзенә лайыклы алмаш әзерләй. Тагы ла нимәләрне истә тоту мөһим, нимәләргә игътибар итәргә кирәк безгә? Ошо баягы башта әйткән бит инде, айыклы хәрәкәтен башлап торганда безгә идеологик яктан көч-куәт булып, ошо общее дело дигән проект булды. Ошо Рәсәй кимәлендәге галимдар ошо проектты улар 90 елларның башында, 2000-ләрнең башында башлаган булганнар инде. Владимир Георгиевич Жданов, Виктор Алексеевич Ефимов, шуларның команда. Шуннан хәзер шунда бер лектор һөйләй инде. Гомумән, җәмгыятьтә барган процесслар, улар бөтенләй идара ителә торган процесслар. Һәм уларның 6 кимәле бар дип һөйләнә инде. Иң беренче кимәле ул дөньяга карашты үзгәртү кимәле. Дөньяга караш мына кеше үзен үзе аңлы рәвештә белгәндән алып 25 яшенә тикле уның дөньяга карашы формалаша, бүтән үзгәрмәй дигәндәй. Дөньяга карашты формалашканда совет заманында бездә материалистик фәлсәфә формалаштырды инде. Мәктәптә бүгенге көндә лә мәктәптә һаман да кеше маймылдан барлыкка килде дигән идеология менән укыталар да инде. Гомумән, әле һаман да без уже 30 ел буена диндә нимәшләһәк тә материалистик фәлсәфә бар, ул дәвам итә бит инде. Ул нимәһе насар? Кеше моны яшәү мәгънәһе турында һорауларны төптән эзләп, уга һорауга җавап таба алмагас, шуннан кайгыһыннан эскелеккә бата башлай бит ул. Гомумән, катындар ярай, уларга дөнья турында уйланырга, тәрән нәмәләр турында уйланырга уларның вакыты ла юк. Тауык сүпелһә лә бетмәслек эшләр. Ирдәрдән 40 яшенә тикле, әгәр ир кеше яшәү мәгънәһен тапмаһа икән, әгәр ул теге материалистик фәлсәфә уларга нимә? Һин өй төзергә тиешең, гаиләң булырга тиеш, ул табырга тиешең, агасы утыртырга тиешең дип. Һәйбәт дөньяны көткән кеше, уның өе лә бар, ул 40 яшенә, гаиләһе лә бар, катыны, ул ла бар, әллә бер ундаган агаста утырткан, йөҙләгән. Артабан нимәшләргә тиеш ул хәзер? Яшәү мәгънәһен таба алмай. Күңеле нимәлер эзләй. Таба алмай нимәшләргә? Баягы, шул вакытта ул баягы хәзер һыранан эзләй башлый. Сак кына булса ла 1 сәгатькә, 2 сәгатькә бул дөньянан, тулка тапмаган дөньянан сак кына булса ла алдаксы дөньяга инеп тора. Ну, бул кредитор һымак. Кредитор, мына мин һиңа 1 сәгатькә шатлык биреп торам, но һин миңа адак 1 көн буена баш авыру менән, бүтән булган ошо насарлыктар менән миңа йөзләтә алып, көсеңдә ала ул барбыр. Дөньяга караш кимәлендә, фәлсәфә кимәлендә безгә нишләптер мына философтар, бәлки мин бик ябайлаштырамдыр философияны. Ләкин философтар не называют вещи своими именами, дип әйтәм инде. Вот улар абсолют, мировой разум, дао, еще ләймәт. Төрле вот этот мир там, мир идей и так далее, и так далее. Но был дөнья, бүтән дөньяла гармония. Кайда гына карасак та, биология күзлегеннән карагыз, геология күзлегеннән карагыз, география бүтән йөрдә гармония. Һәм был гармония башы эшләгән кеше өчен, был гармония буштан гына барлыкка килмәгән икәнен башы эшләгән кеше бөтәһе лә белә. Димәк, уның башлыгы бар, уны башлаусы, төзеп торусы бер хаким бар икәнен, ошо идеологиянан стартовать иттең, башланып киттең. Артабан уже бүтәнләй дөньяга караш. Димәк, бул дөньяны барлыкка килтергән идеология булгас, мин бәхетле булырга теләйм, бул кыска гына кеше тормышын канундарды бозмай гына яшәргә теләйм. Һиңа 18 яшь булганда гына ул, всё, мин хәзер бүтән дөньяны яулайм дип. Хоп, уже һиңа 48 яшь. Оста, уже үлергә күпме генә калган вакыт. Уже уйлай баштайм. Оказывается, ошолай дөньяга бәхетле булыр өчен безгә тикле яшәгән кешеләр нимә эшләгәннәр һуң? Канундарды бозмаска кирәк. Муса галәйһиссәлам әйтеп калдырган 10 канун, Гайса галәйһиссәлам әйтеп калдырган, Мөхәммәд галәйһиссәлам әйтеп калдырган. Оказывается, безгә тикле уже философтар да бүтән булган акыллы ияләре эшләгән дә һуң. Без ничек велосипед яңнан барлыкка килтереп яңнан яшәү мәгънәһен эзләп тигерәбез. Шуннан баягы Жданов әйтә торган инде лекциясында, әйтә инде. Вот, ладно, мы не сможем полностью отрезвить всех россиян. Хотя бы нужно сделать так, чтобы вот этот алкоголь не продавался бы в тех магазинах, где молоко и хлеб. Где молоко и хлеб, пусть продается в отдельных магазинах. Онда
теге ситтә торган магазинда, специально бөтә кеше, даже тауда, калкыурак бер урында, мына эфир китте, шунда магазинга алырга. И уже паспортымнан алырга тиеш, уга 12 яшь булмаһа, эфир аракы хатып алды, шунда вот була, яки бер нимәсе гасак, хак булыгы дип, по адресу уже хатусыга уже шулайса мәгълүмат хатусы, мәгълүмат ебәрергә тиеш, ул кешенең хатып алган урыннан дип. Димәк, ул где продаются ядохимикаты, крысаларга бүтүн булган агулай турган химик элементтер хатылган магазинда, шунда хатылган, чөнки по составу это химический ядохимикат. Шулай булса, әйдә, пожалуйста, кешенең башына барып җитерне. Бу агудар магазины, а бунһа ризык магазины. Мына ошолар бөтәһе ялып ителергә тиеш. Без бүген теге ошо проект турында һүз алып барганда, мына әле гүзәлбатна дәгъват мәсьәләсенә әйләнеп китте. Дәгъват ул нигезендә тора. Бүген безнең ошо проекттың бер нәйе, әле җитешһезлеге, әле без ошо тотынмаган әйберебез, ә ул төп корал, мына ике көчтө бергә кушмау. Безнең дин әһелләре был әйбергә ничектер битарафрак караган һымак. Шулай ук төп оештыручылар дип әйтәк, әлеге дәүләт битендә төп көчтө шулай кулланмаудары, дин әһелләрен файдаланмаудары. Яки файдаланмау дигәндә алар каршылык тудырмый бит инде. Шуны тагылар ничектер сәбәпләр табып тартмаудары. Монда инде безнең дин әһелләре дигәнебез без үзебез алдан ук йөгер барга тиешбез, ләкин без һаман бармаганбыз бит. Бу ике кала бик нык кагыла. Шул икеһен бергә кушканда гына һөдемтә зур буласак. Нидер? Мына бая шулай ук әйтеп бит, сәбәп эзләүчеләр күп. Ни өчен ошо магазинда арак нитә дип, шулай дәүләт ягынан да менә күп 7 көстәр тора дип әйтте бит. Шунда ук ошо хәрәкәт башлану менән, шул әдәк кенә куркыныч килү менән һөҗүм башлана. Сынап торып теге был нидә хәрәкәтте кайдалар бер әбейнең самогон хатмауына каршы көрәш итәргә тырышалар. Дүйім негізінен юққа сағару планын өзгәртірге. Бұл солай. Бізге қазір анашыл дин әхілдері менен айырым әр бір адымды бірінші этап, екінші этап деген нейді. Солай дағуат менен әр бір адымды өзімізге бурыстарымызды асықлап алырғалы, әр бір ауылда, хатта иғлан етілмеген ауылдала осы іштерді башларға керек. Бүгін башламаһак, без адактан үкенәсәкбез. Дин кагыйдәләре буенча яшәргә тырышкан кеше менән була торган хәл безне һәм һезне күршеләр, я тугандар эске булган хәрәм, хәмер һәм аракы булган мәҗлескә сакыра. Һәм ошо соракта без үзебезне нисек тотырга тиешбез, баш тартыргамы, әллә яңлыштан килеп эләкһәк, кире борылып сыгып китергәме ошондый урындан. Ни кәңәш итерһегез? Ул төрле сорактар була. Дүйім әйткәндә, дин әһленә иманлы кешегә ондай табынга бару тыелды. Был бер. Ләкин менә төрле сорактар була дигәнем мен асыклаһым килә. Иң тәүдә әле минең исемем сыкмас борын, бәлки миңа ышаныс булмас борын, ул миңа ошо ягы дөртүне. Хәзер әйтәйек, тугандарым арасына кайтып еттемме, достарым янына барып еттемме, минең булуым уларга икенче төрле тәэсир яһай. Мин булмаһам, онда аракы сутырга мөмкиндер, мин килеп инһәм, онда үзенә шуң гына ул нәмәләр юкка сыга башлай. Шуңа күрә кай яктан сап караһаң бит инде. Әгәр һинең барып инең бер мәллә үзгәртмәй икән, ул вакытта һинең булуың кирәкмәй анда. Әгәр һинең булуың аңгайга тәэсир итә икән, ул вакытта һинең булуың тиешле була. Бұл проблема, бөтә ямгыятьтең проблемаһы булһа ла, ситтән күзәтеп торысыга еңелрәк, шулык искән кеше һинең гаиләңдә булһа, туаның яки иптәшең был хатлыкка батып барһа, нишләргә? Ниндәй һүзләр табырга? Үзебезне нисек тотырга тиешбез? Кешеләрнең йөрәгенең хәле бер-беренә бирелә. Менә теге химиялы сообщающий сосуд һымак. Безнең йөрәгебезнең хәле, biz ул кешене нык яратты нихәк, безнең хәлебез, Аллаһ Тәгаләне яратһак, безнең теге ошо тулдыла мөхәббәт, һөю Аллаһ Тәгаләгә уга күсә башлай. Шуңа күрә без көнен-төн илап тәүбә кылып, бүтән булган ошо истигъфар зикрләрне үтәгәндән соң, ул шундый кеше эргәңдә булуы ул бит зур һынау. Ул бит зур һынау. Ул берәүдә унын
не застрахован. Шуға күрә ондай осракта нык батыр булырга кирәк, нык көчле булырга кирәк. Һәм Аллаһ Тәгалә генә кешенең йөрәген пәрдә һала һәм ул гына аса. Һәм ошо хәлде тимәк тудырган икән. Тимәк, унан гына ярдәм һорарга кирәк. Аллаһ Тәгалә ярдәм бирде дип. Ничек итеп ошо юлдан котылырга, ошо афаттан котылырга дигән төрле адымдары бар. Бер осракта ошо адым яхшырак тәэсир итсәк, икенчесе кешене карап яки сорауына карап, ошо алым яхшырак тәэсир итсәк, шуңа күрә ул әйберләр өйрәнелә һәм тагы ла әле өйрәнелсәк, ул әйберләр бар. Менә шуны кәрәкле табып, ошо зур юнәлештә, ошо бүгенге ошо эштә без дәррәү кушылуыбыз кирәк. Безгә инде ул киләләр, менә улым эсә башланы, эседән туктамай, нәмә эшләйм дип, еңел генә әйтеп котылу кешенең табигатында шулай ук. Еңел генә әйтеп, менә дуга кылыгыз да, әйдә котылайык әле дип. Һин әле үзең нәмә менән әйтә алаһың? Теге жертва әйтә алаһың. Үзең менә нәмә эшләргә, ошо төпкөл бер авылда яшәп атаһың. Шул бүтән әйбереңде хатып, бұл искән кешеләр араһынан исмәгән кешеләргә күсәргә кәңәш итсәң, ул кеше нәмә юк ди. Бер нәмәһен дә бирмәйсә генә, бүтән менә алырга дигән әйбер эшләмәй ул. Әгәр шундый вакытка китереп иткергән икән, һиңә хатта ошо улыңды эскелектән коткару өчен бүтән нәмәңде лә хатып кына түгел, калдырып, касып китергә туры килһә лә, һин китергә тиешсең. Шуга монда теге шул нигә әдер булырга кирәк, тырышлык халарга. Көс халарга, тик шуннан соң гына киләсәк. Берәй авыр ситуация килеп сыкһа, мин Юсуф галәйһиссәламның дугаһын әйтергә яратам. Ла илаһа илля анта субханака инни кунту миназ-залимин. Күп осракта ярдәм итә шундый дугалар. Бына ошо проблемага килгәндә нинди дугаларды тәкъдим итәргә, нисек касан һәм кайда намаз укып дуга кылырга үз якының өчен? Иң тәүдә күңелеңә Аллаһ Тааланың индерә кирәк бит әле. Шуңа күрә туктап гафу итәргә, астагфирулла дип, үзеңнең теге йөрәгеңдә бусрактарын төшермәй торып, һиңә анда юл асылмай бит. Шуңа күрә юлда асаһың, салаваттар әйтәһең, ла илаһа иллаллаһ дип, әле кеше, күп кеше әле теге иманның нәмә икәнен белмәй. Мин мусулманмын дип кенә уйлый да, Мына һуңгы нидәрдә сагыш тарихында әйткәнем бар. Мәккәнең мөшрикләре, исламның төп дошманнары, Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва салламга каршы һугышып йөргән ошо мөшрикләр Аллаһты бар дип белделәр. Аллаһ Таалага ышанам дип әйтәләр бүген кеше. Алар Аллаһ Таалага тагыланыграк итеп ышандылар. Ләкин ул ышану нинди ышану ине? Менә шуның хакта бүген күбрәк уйлана кирәк. Шуңа күрә Аллаһ Таалага ышануды, теге иман шартын өйрәнмәһә, иман дигән ул имандан аермаһа булмый бит инде ул. Шуны ошо гыйлемде үзеңә алһаң, шуннан соң дуга менән Аллаһ Тааланың ярдәмендә күрерһең. Хөрмәтле кунаклар, шул тиклем матур, фәһемле һүзләр яңгырай бүгенге һөйләшүдә. Шулай да менә ошо проблеманы уйлап караганда, төбе тамыры менән йолкып алып, сыгарып ташларга буламы безнең җәмгыятьтән, безнең тормыштан? Нисек уйлайһығыз? Бында безгә вот именно аңлау, гыйлем эшләре алып барырга кирәк. Гыйлем эшләре алып барырга кирәк. Аңлату эшләре алып барырга кирәк. Тәүфиқ ул баягы ошо Мурат хәзрәт әйтмешләй, тәүбә формула. Ул йөрәкте тазартырга кирәк. Нимә генә эшләһәк тә, Аллаһ Тәгалә моны ошо әйтеп безне хайланы икән, ниндидер изгелектәр эшләргә без уйлайбыз, үзебез эшләйбез. Без уйлайбыз, үзебез моны мин нинди эшләп. Һин түгел бит һуң. Һинең аша Аллаһ Тәгалә эшләй. Һине Аллаһ Тәгалә бастырып куйды намазга. Һине Аллаһ Тәгалә ошо юлга эзләнүгә. Әлхәмдүлилләh. Шул вакытта уже аңлаһаң, дөньяга карашсак кына уже үзеңнең тормышыңа. Мин уйлай торганым, нимәгә ул кеше шулай, нимәгә бу кеше булай, неужели шуны шайтырга буламы икән дип. Адак уже Аллаһ Тәгалә шулай та бит һуң дип, уже через призму Бога дип әйтәйин, карай башлаһаң, бүтән булган үпкәләрең дә, бүтән булган кемгәлер ниндидер теге осужденияларын кәми. И Аллаһ Тәгалә тәүфиқтан ядырма, кылган гыйбадәтләребезне кабул ит, тәкәбберлектән, хөсүтлектән арала. Әгәр дә мәгәр ниндидер бер изгелек эшләп, ошо айыклык хәрәкәтендә лә ярай, мин айык калгандар исерик дисәң, бу тоже тәкәбберлеккә килтерһә, уның файдаһынан күп зыяны булуы мөмкин. Йорт алаһың икән, аның нигеҙенә лә иғтибар итәһең,
стена диварларына ла, шунан соң башын ябу эшенә лә һәрберенә тиешле игътибар кирәк бит инде. Берһен дә шуның гына эшләп, тегеһен генә беләгенә дөрес эшләмәһәк, ул барыбер камил булмай, емерле, безгә шатлык китермәй. Шуңа күрә аның һәрбер ягына игътибар ителә. Һәм шулай ук барыбер менә бүгенге тема булды тапшырудың ошо хәрәкәт битендә аяк авыл хәрәкәте. Менә бесән вакытында балыкка барырга түгел ул. Бесән вакытында бесән эшләр кирәк. Адактан ошо вакыт мөмкинчелек үтәлә, һин балыкта йөреп калсаң, ямгырлар ява башлай, эшең нык һудыла, ул бесәннең дә юньле булмай. Шуңа һәрбер нәмәнең үз вакыты, шул вакытта тырышлык халып ошо эшне башкарып барырга кирәк. Калганын эшләмәскә дигән һүз түгел, бөтәһен дә эшләр кирәк. Ләкин мөмкинчелек булган вакытта Аллаһ Таала мәсҗиттәр төзергә мөмкинчелек биргән икән. Ул мәсҗиттән нинди файда, яхшы кеше булырга кирәк дип утырга түгел. Мәсҗиттәр менән эшеңне эшләп ал. Шуннан Аллаһ Таала мондый мөмкинчелек биргән икән, аяк авыл дигән. Шуны файдаланып ал. Ныклыгын әйтеп, ошо эште файдаланып ал. Менә һәр вакыт ниндидер бикле ишектәр була. Шуның янында асык ишектәр була. Әгәр һин ошо асык ишеккә инмәй, шулай кешенең табигатында бу асык ишекте күрмәй, бикле турында тавыш күтәреп, шунда башы менән стенаны бәреп, шулай итеп каңгырып йөри дә, караһа, теге асык ишектәрдә ялып кына бикләнә башлай. Һин бикле ишектәргә әле кайбердән аса алмаһаң да, асык ишектән инеп, ошо ишектән файдалана башлаһаң, үзенә дә теге бикле ишектәр асыла башлай. Шуңа күрә менә дөйемләп тагын әйтәһем килә, бүген ошо мөмкинчелекте файдаланып, әле ошо эште башкарсак, безгә әле асылмай калган башка ишектәрдә дә без еңел итеп аса башлаячак бу иншалла. Бөтә бернәмәләшеп, ул теге шулай аяк авыл хәрәкәте дигәндә кемдер беләгән күрә, кемгәлер ошо ягы зур проблемаһы күренә, яки ошо ягын хәл итеп дип карай. Бу инде шулай гаскәр һәмәк. Монда танклар да бар, самолетлар да бар, пехота кирәк. Шуңа күрә һәрбер эшен бергә алып барырга кирәк. Шулай һөйләшүләр дә, магазиннар белән эшләүдә, башка теге яшьләргә тәэсир итүләр дә төрле ягын бергә күтәрә башласак, теге дошманга урын калмай. Кадерле кунактар, төпле ихлас яуаптарыгыз өчен зур рәхмәт. Һич шикһез был кәңәшләрегезгә безне тыңлап карап утыручы һәр дусыбыз колак калыр дип ышанга килә. Безнең бүгенге һөйләшү Мәҗит Гафуриның йорт музеенда барды. Әсселем кунакханаһында янә бер осрашканга тиклем, кадерле дуслар, имен аман торыгыз. Аяк сәламәт тормыш алып барайык.